Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün bizning yaratgan qadrli televizor qarovchilarimiz. Bugun 14 mart ertasida men Oyzila Batirxan va hamdapshirubizning ijod turkumi har bir shag'izga ko'tarinki kayf, o'ngishli ishni tilab qolamiz. Qadrli tomoshachilar, bugundan boshlab biz өр-яңа jir darsi sahifasini boshlab jibaramiz. Sahifa qissalarında ilk populyar bo'lib, bugun unutila tushgan tatar tilida yozilgan jirlar bilan tanishtiramiz. Birinchi darsimiz Gulshot opa Zaynasheva shi'ri, Fathirahmon Ahmadiyev kuyine yozilgan bir kız bala jir çağırgan jirina bağışlanan. Sahifa Tatarstan Respublikası Reisi qarşındagı tatar tilin hem Tatarstan Respublikasına yaşauvchi xalqlar vakillarining tuğan tillerin saqlov, o'stiruv masalalari komissiyasi yordami bilan amalga oshirildi. Balaşakka qayttık. Balaşak özünün көңіллі жырлары білән қадірлі. Шулай да her zamanның үз жыры. Бүгінгі буын балалары нинди жырлар жырлай. Бүгінгі жыр дәрісібіз ғадәти генә түгел. Әйдәгіз, дәріске рәхим етик. Балалар, біз бүгін бик матур жыр үйренәбез. Fathirahmon Ahmadiyev kuyі, Gulshot opa Zaynasheva сөзләре «Құяш ғымыры» деп атала. Дәріс барышында жырның тарихы белән дә танышып китегәле. Gulshot Zaynashеваның «Құяш ғымыры» шигыренә язылган жыр тора-бара bir кыз бала жыр чыгарды исеме ала. Бала әни гомеренең мәңге дәвам итүен теләп Құяшка тиңли. Әлеге жырны төрле буын артистлар үз репертуарларына ала. Шулай да ул халык күңеленә Зифа Басырова, Габдулла Рәхимкулов башкаруында уелып калган. Әлеге жырлар безнең Татарстан радиосы фондында бүген дә саклана. Bir kız bala jыр чыгарган, агышлап әнисенә, әйдә энем җырлыйк диеп, өйрәткән энесенә. Құяш ғымыры тілім мен әнейім сиңа. Fathirahmon абай өзінің әйтен бет кішілікілігі білән меңа өрнек болған, характер білән өрнек болған кіші ол есте қалды. Білесіз ме, қойсы заманда болсын, нинди еште болсын кіші, шуның көңіліндегі ол әнелерге бағышланған жыр бет ол. Шынлап та міне Fathirahmon абайны еске түшіргенде, өмір бик тиз өте. Менә аның мен гадәттә менә нинди җыр ишетәм, аны язган кешеләр күз алдыма килә. Бу җырны детсад балалары булсын, шуннан шулар җырлый башлыйлар. Рухи тәрбия өлкәсендә нәкъ менә ягымлы аваз белән шагыйрьнең фикерен композитор моңга көйгә салып, һәм шушыны җырчы ике шәхеснең фикерен туры китереп, шушылар үзенекен кушып иҗат башлана. Күренекле композиторлар булсын, Захит абыйлар булсын, Хаснулла абыйлар булсын, Әнвәр абыйлар бөтенесе шулар янында үзе шән композитор дип атанган ул. Ул бит шушы бик композиторлар рәтендәге иҗатчы кеше булды бит ул. Менә аның әһәмияте шунда. Мин бит инде аларның җырларын җырлап үскән. Аларның мемлекетләрен җырлап көйләп үскән. Шушыларның чит илләрдә дә шәхес ясарга туры килгән икән миңа. Шушы татар җырларын җырлап, шунда чит илдәге кешеләрнең сокланып карап, миңа шаккаттым. Менә татарның моңа көе ул бөтен милләтнең күңеленә ята торган икән. Мин кар җәмгыятендә эшләгәндә шунда керәдер бит ул. Мин анда җаваплы секретарь булып куйдылар мине. Шунда анда баян бар иде. Шушынан соң кар баянны күреп, ала да уйный башлый. Fathirahmon абыйның да җан җылысы, менә бөтен фикере дә, моңы да, уйлары да, аның күңеле ничектер җылы күңелле кеше дип әйтер идем мин. Язылган шигырь җыр булмый, Gulshot апаның таланты аның шигырьләренең җырлап торуында. Без бүген Gulshot Zaynasheva турында истәлекләрне аның кызы Асия Zaynasheva белән барлыйбыз.
Кыяш гомре дигән җырны минем әнием композитор Фахтрахман Ахмадиев белән бергә язган. Фахтрахман абый ул хәвәскәр композитор иде. Билгеле, сугыш елларында, сугыштан соң авылларда музыка мәктәбе юк иде. Шуңа күрә ул үзе баянда уйнарга өйрәнгән, үзе бик матур уйныйдыр, матур җырлыйдыр. Беләсезме, минем хәтердә балачактан ук мин аны хәтерлим. Ул безнең өйгә еш киләдер, алар әним белән дуслар. Бик матур, сикемле, ягымлы кеше иде ул. Аның җырлары бик популяр иде. Ләкин аның гомере озын булмады. Ул 56 яшьтә гомере өзелде. Әнием Фахтрахман Ахмадиев турында статья язган. Аның исеме табигатьнең моңлы баласы дигән. Анда да ул статьяда берничә җөмлә бар җыр турында. Уланда булай дип язган. Кыяш гомере дигән җырыбызны кызык кына язмышы булды. Ул җырны 1963 елларда Ялкын журналы редакторы Роза Хафизова аналарга багышланган җырларыбыз юк, бер җыр язгыз әле дип сораган. Һәм бу җыр бик тиз арада язылды. Әним шигырьләр язды, Фахтрахман Ахмадиев музыка язды, бик тиз арада популярлашты бу җыр. Халык бик яратадыр радио тыңларга. Итәнге концерт, көндезге концерт, кичке концертны көтеп, халык көтеп тыңлыйдыр яратып. Балалар тапшырулар да бар иде. Итәнге сәгатьтә 10-да микән, 11-дә микән аның редакторы Нәсима Ахмәтҗанова иде. Алар бергә пединститутта укыдылар әнием белән. Алар бик дусы һәм Нәсима апа сөйлидер, безгә бик күп редакциягә хатлар килә, шушы җырны сорыйлар, тапшырыгыз дип. Менә шуңа күрә балалар тапшырында да бу җыр еш яңгырыйдыр. Җырны шишмәләр ишеткән, кошлар отып алганнар, сандугачлар һәм тургайлар, матур көйгә салганнар. Кыяш, кыяш мәңге балакый, мәңге нур сибә. Кыяш гомере телим мин әнием сиңа. Бу җыр безнең менә бала чактан элек бит радиодан концертлар еш көндә иртән кич буладыр. Һәм бу җыр бик еш яңгырыйдыр. Алай булмаса мин аны отып теге хәзер хәтерләмәс идем. Хәзер дә ул бик актуаль җыр. Ул үзе шул хәтле ничектер җиңел вальс ритмында язылган, үзе минорный тональностьта булса да, шул сүзләргә бу мелодия тәңгәл килә. Шул хәтле җиңел ул отыла, халыкка кереп китә торган музыка. Гади һәм ул примитивлык гади түгел, шундый гади югары зауыклардан килеп. Кеше күңеленә керә торган шундый музыка. Бик кызганыч, безнең күп кенә менә хәвәскәр композиторлар булып калдылар. Без белмәсәк, аны Фахтрахман Ахмадиев язган дип. Ул халык җыры кебек яңгырый. Шундый дәрәҗәгә күтәреп була бу җырны. Әлеге җырны без бүген әйдәгез бергәләп җырлыйбыз. Ул буыннардан буыннарга дәвам итсен. Әниләрнең кадере еллар узган саен арта. Kıyaş
Ошадымы сезгә җыр? Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Студиябыз кунагы белән якыннан танышканчы, ул башкарган иң беренче җырларның берсен тыңлап һәм карап китик. Сине миңа, мин сиңа якын идем. Үзеләрдә ышкыннар калмаган, кайчандыр дүрләгән учакның ялкыны сүрелеп югалган. Гомерләр бит синесез үтелгән, тормышлар җайланган бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ялгышып адашкан җаннарны язмышлар игезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәкләрен төзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән, тормышлар җайланган бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Синесез үтелгән, тормышлар җайланган бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ятларны һич кертмәм. Ике 2023 елда татар эстрадасы тагын бер моңлы башкаручы белән тулланды. Альберт Валиуллин үзенең моңлы тавышы, эчтәлекле җырлары белән тамашачыларны үзенә каратты. Ә инде 4 апрель көнне ул үзенең беренче шәхси концертын тамашачылар хузурына тәкъдим итә. Альберт, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Хәерле көн, Татарстан. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, әзерлек бара. Альберт, мен сезне бик кыю кеше дип әйтер. Чөнки менә күп артистлар үзләренең инде беренче шәхси концертларын 5-10 ел узгач кына куя, ә сез инде 1 елдан соң инде концерт куясыз. Нәрсә тәргиш булды? Безнең тормышта кыю булмасаң, аның бернинди эшне дә төгәл итеп эшләп бетереп булмас дип уйлыйм. Шуңа күрә инде узак көткәнче бүгенге көндә эшләп калсак, эшләп җибәрсәк дип әйтәм инде. Ул тагы да үземне яхшы яктан күрсәтер дип уйлыйм. Инде анардан да түгел күп тамашачы сораулары буенча инде
комментарийлар бойынша қошаңырақ концертіңіз болар деп сұрағаштан енді біз өзімізге де енді бірнеше анализ жасап алып енді Аллаға тапшырып ясарға болдық. Әмін әлігірек олай қию болмағансыз кебек, чөнки білем сіз Қазан Дәулет Мәдәниет институтында Салауат Фәтхетдинов факультетында білім алғансыз. Тек не үшіндір өзіңіздің тұрмышыңызны эстрада белән бәйләмәгәнсез? Өзіңіз әйтмішлі, ол вақытта еш болғанға көремісің енді қиюлық жетмәгенге көре тұрмыш бетінде ол қайышландыра. Шуңа күрә инде бу вакытка килеп җитеп, барлык тегене ачсында, тәмлесендә татып, шул бөтен әйберләрне карап, үз тормышыңда эшеңнән үткәреп инде шулай буларга язгандыр инде дип әйтүем. Хәзер инде тәвәккәлләдегез. Хәзер инде дә. Хәзер әрсезлек тә бар. Кайбер вакытларда дип әйтүем инде. Жырның Шулай укыну хисе юкмысың? Менә алданрак башлаган булсам, бәлки инде менә ниндидер күбрәк иҗатымны туплар идем дип андый хисләр юкмы? Юк, мин киресенчә уйлыйм, ул вакытта башлаган булсам, бәлки килеп чыкмас та дип уйлаган булган идем инде мин аны. Ни өчен? Элек бит инде тавыш бар, җырлыйбыз, үзебезнең тавышыбызны күрсәтәбез. Шулайрак уйлаган идек без. Хәзер инде бу яшькә җиткәчтән һәрбер җырның мәгънәсен, эчтәлеген ул җырны да сайлаганда төрле яклап карыйсың. Көйдә матур булсын өчен, моңлы булсын өчен дип сүзләренең дә эчтәлеген үзең аша үткәреп, кичереп инде халыкка тапшырырга тырышасың. Тәмен белеп җырлыйсың бүгенге көндә. Элек инде ул барыбер тегене менә мин менә булайрак җырлый алам, монда күбрәк матур бормаларны җибәреп, именно тавыш кылларында хисләнү дигән әйбер ул булмагандыр дип уйлыйм. Студент чагында. Хәзер инде тормыш тәҗрибәсе белән ул тупланды. Ул инде бүгенге көндә килгәндер дип уйлыйм. Альберт, менә сез бит инде эстрадага тормыш тәҗрибәсен туплап килдегез дип без инде кат-кат әйттек. Хәзерге вакытта артистлар күп очракта шоу, тамаша ясарга яраталар инде үзләренең концертларыннан. Тик барыбер дә бит менә ничектер уйландыра торган, хисләндерә торган концертларны күбрәк күрәсе килә. Менә сезнең фикерегез нинди? Сез шоу яклымы яисә киресенчә, нәкъ менә шулай моңымны халкыма тапшырыйм дип тырышасызмы? Тамашачыга, тыңлаучыга ул инде төрле форматта да җырчылар кирәктер дип уйлыйм. Аны һәр бер җырчы үзенчә күрә, ул аның кемгәдер шоу кирәк, кемгәдер классика җырлары күбрәк күңелгә ята торган җырлар кирәк. Минем инде миңа калса, минем концертта без әллә нинди шоулар ясарга җыенмыйбыз, ул күбрәк теге тыныч, шул җырманга күмдерә торган дип әйтик инде программа булачак, күлдерә торган, кай вакытларда җылатып та алата торган программа була, Алла бир салат теләсә. Сезнеңчә халык күңеленә ачкыч табу җиңелме ул? Халык күңеленә ачкыч табу дип инде 20 ел элек, менә шул теге инде мин студент булган чагымда, анда бераз шул моңнан китеп күбрәк Европа стиленә, современный җырларга китеш булган иде. Ул инде 20 ел дәврендә кайбер тамашачы ул шул моңга сусагандыр дип уйлыйм. Халыкны беренчедән син җырга килгәндә инде җырлый башлагансың икән, иң беренчедән син белергә тиеш үзеңнең тамашачыңны. Нинди җыр кирәк аңа?
Қайсы темаларға көбірек қағылышлы деп инде әйтек. Шул исәптен алып, мен де инде үзімнің тамашашымны білем, аңан инде жырлар керек икәнлеген аңлайым. Шуңа күрә шул юнәлештә, шул юлдан барырга тырышам. Менә монысы иң мөһиме. Димәк инде сез үзегезнең тамашачыгызны күз алыйсыз. Күз алыйм, беләм, таныйм. Бик яхшы. Бүгенге көндә үз алдыгызга нинди максатлар куеп яшисез, Альберт? Максатлар дип әйтгәндә, иң беренчедән инде шул Аллага тапшырып концертны ясап, башлап җибәреп, инде калган безнең Татарстан шәһәрләрендә даталарны билгеләп, инде Аллага таба барлык минем иҗатымны яраткан тамашачыларымны бөтен Татарстан буйлап эзләп табып, концертлар белән чыгып, шундый планнар үзебезгә корган идек инде. Инде Казан көне билгеле. Димәк, тагын бер тапкыр тамашачыларыбызга искәртеп узыйк. Инде хөрмәтле тамашачым, 4 апрель Уникс концертлар залында 18:30-да сезне көтеп калам. Инде бер мәгълүмат әйтәсем килгән иде. Ураза аена изге ойга эләктек. Шуңа күрә концертны бераз 15-20 минутларга соңрак башларга булдык без ул көнне. Инде барлык ураза тотучы тамашачыма әйтәсем килә, файда авыз ачар өчен бөтен нигъмәтләребезне оештырабыз, суларын, җимешләрен. Бер шылмагыз, килегез, концертны авыз ачканнан соң Аллага тапшырып, матур иттереп башлап җибәрәбез. Бик яхшы. Бик зур рәхмәт, Альберт, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Мин һичшиксез ышанып әйтә алам. Тамашачыларыбыз килерләр, күрерләр, әлбәттә инде сезнең матур җырларыгызны тыңлап, рәхәтләнеп, ләззәт алырлар. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде, сезгә матур көн теләп саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.